Тапшыруны башлап, беренче Иске Атлаш авылыннан алган кытлау хатын укып китәсем килә. Бүген 19 февраль көнне якын туганыбыз Масиевка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Калиновкада гомер кичерүче Ибрагимова Равилә Батырхан кызының туган көне дип башлана безнең почтага килгән әлеге язма. Аны ихластан без, якыннары, Чиләбе шәһәреннән апасы Тәүхидә Күзяева, Атлаштан сеңелләре Роза Рахманкулова, Наҗия Байбикова, Масиевкадан Дания Хасанова, Ярчаллы шәһәреннән Мөнирә Мәзитова, Ишиевкадан Рабия Аюпова кытлап китәсебез килә. Безнең якын кешебез инде озак еллар туган яклардан ераграк булып, тормыш иптәше Фәрит Әлимҗан улы белән матур гаилә кырып гомер итәләр. Күркәм мәхәббәттә ике кыз үстерделәр. Бүгенге көндә Зилә белән Венера үз тормышлары белән Самара шәһәрендә гомер итәләр. Якыннарыбызны бәхетле әби бабай дип ясап өлгерделәр. Аларга ике оныкларын бүләк иттеләр. Кадерле, яраткан туганыбыз, шат күңелле, изге җанлы кешебез. Шын күңелдән сине туган көнең белән тәбрик итеп, бәхетнең олысын, гомернең озынын, тигезен, сәламәтлекнең дә иң ныгын телибез. Бар табигать аклыкка тектеренеп, көткән кебек синең туганны. Аппак карын сипкән җир йөзенә, кышкы салкын күмгән дөньяны. Көмеш тамчы сафлык сипкән кебек, якты булсын туган көннәрең. Сыерчык бураннары алып килсен яз көнендә олы бәхетләрең. Син булдыклы, уңган гына түгел, син якын, яраткан һәм хөрмәтле туган безнең өчен. Без синең белән бик горурланабыз. Сиңа шушы бәйрәмеңдә бары саулык һәм шиксез гомер телибез. Ям, дәрт, хөрмәт белән һәр вакыт шулай балкып тор. Алдагы гомереңне дә тормыш иптәшең белән бер-берегезгә кирәк булып, бер-берегезнең җан, күңел җылысын, балаларыгызның, туганнарыгызның хөрмәтен тыеп үткәрергә насыйп булсын. Барыр юлың озын әле синең, эшләрең дә әле тау хәтле. Күңелеңдә күпме теләкләр бар, гомерең озын булсын шул чаклы. Хөрмәтле Равилә Батырхановна, игътибарлы туган кардәшләрегез тарафыннан сезнең хөрмәткә әзерләнгән кытлау күңелегездә озак сакланыр дигән өметтә калабыз. Һәм ихлас йөрәктән сезне туган көн бәйрәмегез белән котлыйбыз. Алдагы җырны сезнең өчен яңгыратабыз. Роза, күлмәк туза, диеп йөри күрмәгез. Шушындый матур тормышны сарыларга төрмәгез. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Гомер чәчкә, шау чәчәктә булсын бәхет гөлләре. Әле уңда, әле сулда ерте язымы җилләре. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юк барга картаймагыз.
уйлар юктыр яры, юк башы юк ахыры. Тормышларны көзсез ите, күңелләренең моңзары. Каралар дип картаймагыз, сары дип сарыгаймагыз. Кирәкмәгән уйлар юк барга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип сарыгаймагыз. Кирәкмәгән уйлар юк барга картаймагыз. Кирәкмәгән уйлар юк барга картаймагыз. Юк барга картаймагыз.